Алдагы кытлау сәламебез Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллана. Бүген үзләренең 15 еллык бәллүр туйларын Хәбиевлар гаиләсе Илдар һәм Галия каршылыйлар. Онтылмаслык матур туй көннәре белән ихластан аларны Павловка эшчеләр поселогында яшәп килүче гаилә дуслары Хасияновлар, Рушан һәм Альбина, балалары Сабрина һәм Рамазан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Хәбиевлар гаиләсен бәхетле дип атар идек. Бу гаиләдә бәхетне үз куллары белән тудыручы ата-ана һәм аларның мәхәббәт җимешләре 3 балалары Алина, Алмаз һәм Энель үсәләр. Алар хезмәттән тәм табып яшиләр, ә дөрес куелган максат һәр вакыт бәхеткә илтә. Хезмәт белән көн күрүче Хәбиевлар гаиләсе эшли дә, ял да итә белә. Районда узган бер генә бәйгедән читтә калмыйлар. Шын күңелдән райондашлары үзләренең туган җирләрендә кирәк булулары белән горурлана, яшәгән җирне матурлау өчен тырышалар. Әти-әни җылысын тоеп үсүче балалар да милли рухта тәрбияләнә бу гаиләдә. Без шундый дусларга тап булуыбызга Аллага шөкер бик шатбыз. Илдар белән Галия алар бер бөтеннең 2 яртысы. Балалары да күз тимәсен, сыкланырлык. Алла нәсиб итсен иде 4нче балаларын да сау исән килеш кулларына алырга. Бер генә бәйрәм дә безнең аерым итми. Һәр вакыт күрешеп, хәлләр белешеп яшибез. Балалар да бик дус килеш аралаша. Галия дә, Илдар да гел ярдәмгә ашкынып торучы кешеләр. Үзләренең киңәшләре белән дә, эшләре белән дә гел ярдәм итәргә ашыгалар. Гадилеге, кунакчыл һәм ачык йөзле булулары белән үзенә тартып торган кешеләр алар. Андыйлар янында вакытның үткәне дә сизелми. Шын күңелдән дусларыбыз, матур бәллүр туйыгыз белән кайнар котлыйбыз. Уртагызда булган үлфәт мәхәббәтегезне саклап, бер-берегезне яратып, кадерләп, бриллиант туйларыгызга да җитегез. Балаларыгыз сезне бары тик шатландырып үссеннәр, ә инде якыннарыгыз сөенечле хәбәрләр белән генә куандырсыннар. Без дә алда һәр вакыт аралашып матур гомер сөрик. Сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Пар балдаклар киеп, кул куйдыгыз. Икәү бергә гомер итәргә. Насыйп булды сезгә җитәкләшеп, гомер үрләренә җитәргә. Никахлашу туйы, кызыл туй, 1 елдан соң була кәгазь туй. Инде 5 ел яшәгәчтән була диләр ситсы туй. Кәгазен дә, ситсысын да, гөлләрен дә үткәнсез. Инде менә тату гына бәллүр туйга килеп җиткәнсез. Яшисез сез тоеп һәр вакытта бер-берегезнең җылы кочагын, кадерләрен җуймый саф хисләрнең сүндермичә сөю учагын. Мәхәббәтнең татлы җимешләре, сөйкемле кыз, батыр улыгыз, үстердегез бергә, насыйп булсын үткәрергә алтын туйыгыз. Тормыш итү тоташ шатлык түгел. Булар аның кырыс чаклары. Яшәгезче бергә куеп иңне иңгә, арагызга кертми ятларны. Бер-берегезгә ныклы терәк, иптәш, сердәш булыгыз. Давыл, яңгырларга бирешмичә һәр булганын җиңә торыгыз. Киләсе көннәрегез дә үтсен гел бергә. Тыныч тормыш, сәламәтлек бездән теләк шул сезгә. Хөрмәтле Илдар һәм Галия, шын күңелдән без дә әлеге бәллүр туйыгыз белән кайнар котлыйбыз. Һәм гаилә дусларыгыз Хасияновлар сайлап алган матур музыкаль бүләкне дә сезгә тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Терәк булыр дус кирәк, таныш белешеләр күп була, җан дуслар була сирәк. Яши белсәң дөнья матур, дөнья киң һәм түгәрәк. Тормыш йөгене тарту җиңел, дуслар белән бергәләп. Яши белсәң дөнья матур, дөнья киң һәм түгәрәк. Тормыш йөгене тарту җиңел, дуслар белән бергәләп. Сақтани қырсақта дуслық жібін жуалтмай, юқ сәбәпләріні бар итіп, шын дусларыны юғалтмай. Яши білсәң дүния матур, дүния киң һәм түгәрәк. Тормыш йөгене тарту җиңел, дуслар белән бергәләп. Яши білсәң дүния матур, дүния киң һәм түгәрәк. Тормыш йөгене тарту җиңел, дуслар белән бергәләп.
Тормыш поезды түтінлеп, алға шаба, Юлның азағында янда, тик ихлас достар қала. Яши білсәң дүния матур, дүния кең һәм түгәрәк. Тормыш йөгін тарту жеңел, достар белән бергәләп. Яши білсәң дүния матур, дүния кең һәм түгәрәк. Тормыш йөгін тарту жеңел, достар белән бергәләп. Яши білсәң дүния матур, дүния кең һәм түгәрәк. Тормыш йөгін тарту жеңел, достар белән бергәләп. Яши білсәң дүния матур, дүния кең һәм түгәрәк. Тормыш йөгін тарту жеңел, достар белән бергәләп. Тормыш йөгін тарту жеңел, достар белән бергәләп.